Татар эстрадасы сәхнәсендә көннән-көн яңа исемнәр барлыкка килә. Кайберләре тиз арада танылу ала. Моңа аеруча республика күләм үткәрелгән дәрәҗәле конкурсларда тәэсир итә. Алмаз Хөсәенов бер юлы 2, Рәшит Вахапов һәм Әлфия Авзалова исемендәге конкурсларның гран-при иясе булды. Шушы көннәрдә ул яңа форматта үткәрелә торган фатирчылар концертын уздырды. Бу хакта тулырак киләсе видеоязмада. Артистларның үзләре өчендә тамашачыларга да яңаша аулак өйләр гадәткә кергән чара түгел. Шулай да соңгы араларда популярлашып китте. Җырчыга үзен сынап карау, шулай ук яңа буын аудиториясе белән аралашу өчен бер форсат. Бик шатман. Концерт квартирник эшләгәнем өчен, чөнки бу бит инде центр Әлфия Авзалова үзәге. Мин аның репертуарыннан күп җырлар үземә программага керттем инде. Һәм без Зөлфия ханым белән программаны әзрәк сценарий дигән булыйм яздык инде. Күп җырлар Әлфия апа репертуарыннан керттем. Концерт театр кебек күңел ачу чараларының даими тамашачысы Миләүшә Гыйләҗева Закированың да фатирчылар очрашуына беренче генә килүе. Үзем өчен ачыш ясадым ди Миләүшә. Бу ниндидер бик кызыклы чарага охшаган ахрысы, бик җылы булырга тиештер инде. Инде менә шундый гаилә кебек җыелганнар битенде капма-каршы сөйләшеп тә була, битендә андый очрак еш булмый бит концертта гадәттә битендә артист әллә кай еракта, тамашачы еракта, әмма ниндидер алар арасында килтәләр кебек. Амында артист та тамашачыны якынрак күргәч үзе дә дәртләнеп китә инде, ничектер. Һәм тамашачы да әлбәттә менә шул якын күреп, үзе җырлап, биеп тә хәтта менә минем бу хыял гел концертта мәйтем, гел интегәдрин бие булмайды мәйтем, гел утырып кына торабыз. Монда минем шундый уңайлы бөтен сөйләп, һәр яктан да карасаң, ничек уңайлы, ничек яхшы. Керү ирекле булу сәбәпле кайчак мондый төр концертларга татар эстрадасын тыңламаган, әмма кызыксынган тамашачылар да килә. Бу исә үзәктә узган фатирчылар очрашуы аша яшьләр Әлфия Авзалова исеме иҗаты белән таныша дигән сүз. Для меня это что-то новое было, я не знала, что это такое. На концерте Әлфия Авзалова я тоже не была. Моңа кадәр фатирчылар концерт очрашуында катнашканым юк иде. Әлфия Авзалова концертларында күрмәдем. Монда килгәч белдем. Алмасның җырлавы бик ошады, репертуары бай. Билетны Пушкин картасы белән алдым. Дус кызларым да килде. Әлфия Авзалова үзәгендә фатирчылар еш очраша. Шул рәвешчә яшь җырчыларга тамашачылары белән якыннан аралашырга мөмкинлек бирәбез. Һәм әлбәттә инде Әлфия Авзалова башкарган җырлар онытылмый, гел яңгырап тора дип оештыручы. Мин теләгәнчә булып чыкты. Әнигә дә бик ошар иде дип ышанам. Нишләп дисәм, беләсезме, Алмасның репертуарында 6 җырлады әнинең репертуарыннан. Бик матур чыкты, халыкка бик ошады. Бәләкәй генә булса да безнең үзәгебез 30 кеше, 30-дан артык булды кеше бүген. Теге Пушкин карта буенча билетлар сатып килгәннәр кешеләр. Шуның өчен рәхмәтләрем әйтәсем килә. Институттан студентлар килгәннәр. Шундый мин бик беләсезме, шатландым, валлаһи дип әйтәм. Һаман да дәртләнеп теге, һаман да үземне тынычландыра алмыйм, беләсезме. Шундый ук хисләр Алмаз Хөсәенов белән очрашуга килгән тамашачыларны да биләп алды һәм күмәк җырга әверелде. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.